bu konsertda mening asarning premyerasi bo'ldi. Bu asari şu xalq temalariga yozilgan. Xalq tradisiyalari o'lmasi uchun ko'proq самодеятельный композиторларга mümkünlük шығарға сахнаға көбірек енді шундай татар темаларға жазылған пьесаларны көбірек ойнарға бұл көптен әсер болды енді қазір 20 ел енді сахнада ойнала қазіргіні симфоник оркестр білән шықты енді бұл фестивалінде гіл симфоник оркестр білән түгел бәлки башқа оркестрлар білән шунда бірнеше әсеріне кіртіп бола енді халық ойын қыралары оркестрлары белән, ансамбльлары белән. Кукушка турында җырны ол җыры башлагач, прямо яшь вакытла искә төште, потому что ку-ку дип җырласым килә башлады, потому что безне ул кайтара шул яшьлеккә безне, потому что шундый матур язылганны, шуны телим тагы язсыннар, без килербез, без аларга поддержать итәрбез. Бу көйләрне минемчә, бу музыкаларны тыңларга тиеш Татарстанга түгел, башка кирәдә. Без татарлар бик күп җирдә яшибез. Аларда тыңларга тиеш, потому что шундый горурлык килә, что син татар кешесе шундый матур уйнарга, шундый матур язарга, татарларны дөньяда ишетергә тиеш ул музыканы. Біріншіден, мен бек шат, менә шушындай музыка яңгырый башлаганына, чөнки 90-нчы елларда зур бір аралык бүтүнләй татар композиторларының җырлары уйнамыйлары, яңгырамыйлары. Әлбәттә, елга бер генә фестиваль ул бик аз, чөнки ул ел буе барырга тиеш, төрле безнең бит оркестрларыбыз һәм шундай классик музыкаларыбыз күп. Шушы безнең мәсәлән симфоник оркестр ул битне бөтен дөньяда уйлый, ул безнең шәһәрдә генә түгел, гомумән ул Чаллыда да, Әлмәттә дә һәм башка шәһәрләрдә дә алар үзләренең музыкаларын күрсәтергә тиеш. Анда да бит безнең Татарстан кешеләр яши, алар да шушы классик музыкага сусаганнар, алар да аны шушындай тәрбия алып үсәргә тиешләр. Әллә кайда читтә йөргәнче үзебездә күбрәк булсын концертлар, үзебезнең халыкны тәрбияләргә кирәк классик музыкага.